Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Бу атнада сезне дөньядагы төрле почмакларда гомер итүче татарларның яшәеше белән тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Роза Диатуллина таныштырырмын. Бүген безнең программада су баскан авыллар ни хәлдә? Омск өлкәсеннән Ләйсәнә Садретдинова. Һәр хәлдә бүген инде авыл хәл алып яши башлаган. Менә бүтән авыллардан аермалы буларак монда Кибеттә исән калган. ТНВ яңа телевизион сезонга әзерләнә. Музыкаль Сабантуй тиздән эфирда. Сабантуйда көрәш мәйданында иң яхшы батырлар очрашса, безнең җыр мәйданында ике буынның иң яхшы артистлары очрашачак. Ширмешән авылында авыл көне бәйрәме. Бик күңелле бәйрәм. Классташларымны күрдем, танышларымны күрдем, кешеләрне күрдем. Астана шәһәрендә Сабантуй. Бик якты, матур, әһәмиятле бәйрәм. Сабантуй Казахстанның барлык этносларының һәм милләтләренең сәбәтләренең үсешенә ярдәм итә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде белгәнегезчә, Омск өлкәсендә күп кенә татар авыллары яз көне су басудан зыян күрде. Без исә алар белән хәбәрдә торып, булдыра алганча сезгә күрсәтеп килдек. Фаҗигадан соң берникадәр вакыт узды. Безнең төшерү төркеме 3 авылда булып, аларның бүгенге тормышын күзәтте. Усть-Ишим районында урнашкан Әбәргүл авылы хакында инде җиткердек. Бүген юлыбыз Әшванга булыр. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Инде юлыбыз Әшван авылына. Ул бик борынгы авыл. 1226 елда корылган. 2 елдан инде үзенең 800 еллыгын билгеләп үтә торган авылларыбызның берсе. Шушындай авылларыбыз су астында калып, халкыбыз инде бик авыр хәлдә калганнан соң, әйткәнемчә, дөнья татар конгрессы ярдәм кулын сузды аларга. Омск өлкәсе губернаторы күрсәтмәсе нигезендә су басудан зыян күргән һәр авылга аерым район беркетелгән. Әшван авылына Омский районы. Бу көнне аның башлыгы безнең белән бергә иде. Районнар аерым бригадалар юллап авылларны чистарту, төзекләндерү эшләрендә катнашырга тиешләр. Бу очрашуга бик шатман. Шуңа күрә менә Аллаһ насип иткәчтен сезнең якка ешрак килергә туры килә башлады. Чөнки Аллаһ безгә зур сынау җибәргән. Су баскан авылларның шишләсе мәсьәләләре байтак. Авыр вакытта ярдәмне һәркем үзенчә сорый һәм кабул да итә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә әлеге күренешне без сезгә күрсәтмичә булдыра алмадык. Менә авырлык килгәч, сез нәрсә сорадыгыз? Авырлык килгән вакытта мин сорадым, Чәлил хәзрәтнең вагаз китапларын. Ни өчен? Миңа духовно не хватало. Мен намазда, мен таравих намазын укыйм, Аллаһка шөкер. Но миңа менә бу китап кирәк иде. Потому что мен живу по принципам, которые читаю аның вагазларыннан. Борынгы иске мусульман календарлардан алып, аның сүзләрен халыкка пример привожу. Әнә Марс килә. Вай рахмат, вай рахмат. Моны Җәлил хәзрәт. Вай рахмат, рахмат. Ой, рахмат, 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 рахмат. Җәлил хәзрәт үзе Рахмат. Җәлил хәзрәт фазлының 101 вагасы. Мең рахмат ап килгән кешеләргә, доставляйт иткән кешеләргә, заказларны исполняйт иткән кешеләргә, исәнлек саулыкларыгызга, йөргән ерләрегездә юлларыгыз хәерле булсын өчен 2 рәкәт каждыйгызга намаз укырмын. Рахмат сезгә. Усть-Ишим районында тагын Әшван авылын шулай ук тулысы белән су баскан иде, бик күп йортлар зарар күрде. Билгеле инде бөтен дөнья татар конгрессы, бөтен дөнья белән берлектә ярдәм кулы сузды. Хәзер нәкъ шушы минутларда авыл халкы белән очрашу бара. Бүген бу авыл ничек яши? Ой, үпс минең около берега. Нема әйтеп келіп, менә восстановить иткәли итәбез, так не знаю. Ничек булар, калып ситәрме, итмәсме?
Балаларыгыз бармы? Менің 5 кыз. Хәзер менә бүген кайда яшисез? Бүгін яшайбыз койнымның өйүндә бака. Біздің кіті олай сушка барады, сушить етіп тұрдылар. Өзі біз летний домикта тұрдық. Онда қышлыдық та, наверное. Мында утын белән ягасыз сезен? Да, утыннан жоғады. Газ юк? Yok, gaz yok. Ничә машина утын әзерлисез кышка мәсәлән? Менің 4-5 машина. Менің 8 машина Өзі бәрі біз уплылы. соты боладық. Все уплыло. Сейчас все усилия бросаем на просушку, а дальше уже начинаем делать ремонт. Электрики сегодня, кстати, уже начали здесь работать. Мы восстанавливаем все дома, вне зависимости. Если вы принимаете решение начинать зиму здесь, соответственно, мы восстанавливаем в любом случае. Ну, Аллаха шүкір, қазір как бы суы түсті, суы кетті. Ну, қазір как бы мало-мало лучше. Приезжает как бы қазір бізге волонтерлар, кімдер, МЧС помогает каждый день слушать. Қазір олар поменялись, через каждый 10 дней олар келеді, меняется мында. Заехали сушить. Омский районның строителей. Мен очень рада. Авылыгыз бик борынгы дип ишеттем мен. Менә әйдәгез исеменнән башлыйбыз. Ни өчен шулай дип атала ул? Оша это переводится как через. Ага. Это речка, Да. Оша через речку. Да, Когда-то наши переходили. предки якобы жили на том На берегу. том берегу. Да, и мында ходили именно через реку, и называется Оша. А Елга еще Оша. Да, Елга Оша. Как будто нам бы ауылга келген вождь мы, полководец мы со своим войском. Олар остановились, вот красивый берег, некоторым нейлерне понравилось место, матурлыхный. И олар остались на ауылда яшап. Ауыл предводительнің немесе исеме булган Ашаван. И вот в честь него якобы назвали. Минакова Бескаулыга плеткан. Ну и другая тоже версия есть, что... Әшевән авылында яшел күзле халык яши дисәк дөрес булыр. Чынлап та аның үз йөзе халкының да, йортларының да, авылның да һәр хәлдә бүген инде авыл хәл алып яши башлаган. Менә бүтән авыллардан аермалы буларак монда кибеттә исән калган. Билгеле авыл халкы бу афәттән соң нык берләшкән. Күп эшләрне үзләре дә хәл итә. Киткән яшьләр дә авылларына әйләнеп кайта. Менә бу Байбаковлар гаиләсе. Әтиләре Илнур Байбаков Әшвән авылы старостасы булган. Күптән түгел йөрәге түзми бакыйлыкка күчкән. Аның өчен бүген уллары дәвам итә. И вот после паводка, после наводнения ауылга кайттык. Су алгандан кайттык, авылны восстанавливать хәл. Гади генә әйткәндә алар битараф түгел. Сез ничә бала үстегез? 3 бала. 3 малай. Да, 3 малай. Шугыз да монда хәзер. Ну, учебись там. Если не мы, то кто? Тут будет жить. Как бы все равно уехать в Монта в родные края. Вот стараемся. Асар как бы думаем, что как дальше жить. Ну, Алла бирса, как бы жизнь продолжается. Гомумән, авыл халкы түзем дә батыр да, җирле икәннәрен дә исбатлап торалар. 800 ел була 2 ел. Да, через 2 года. Через год. Юбилей. Через 2. Приглашаем вас, Кильгар. Да, а без большой праздник провести. Конечно. Она быстро предлагает, например, переехать. Уехать. Что Ни за юбка что. смонда Никуда болады. не уедем. Мына Не мен бросим тоже свою деревню. үзебезнең мәктәптә 40 ел эшләдем. Колларым минең читтә. Олар мине хәтта топ киткәле. Мин күнмән. Әйсәнә Садретдинова, Владимир Гурьянов, татарлар, Омский өлкәсе. ТНВ яңа телевизион сезонга әзерләнә. Бу сезонда тамашачыларны сөендерәчәк проектларның берсе музыкаль сабантуй. Оештыручылар чын иҗади батыл вәгъдә итә. Татар эстрадасының яшь йолдызлары легендар җырчылар белән көч сынашачак. Чарада Айдар Галимов, Зөфәр Хәйретдинов, Зөһрә Шәрифуллина, Илсия Бәдретдинова һәм башка танылган артистлар катнашачак. Алар үзләренең хитларын гына түгел, каршы як башкаручының җырларын да яңгыратырга тиеш. Премьера кайчан була? Ул хакта Айнур Җамалетдинов сөйләр. ТНВ каналының зур студиясендә музыкаль сабантуй исемле яңа тапшыру төшерүләре башланды. Сценарий буенча төшерү залына беренче булып жюри әгъзалары керә. Әлеге проект башкалардан шундый ток-шоу форматында булу белән аерылып тора. Монда динамика бар, җырлар яңгырый. Монда төрле ике буын вәкиле очраша. Һәм монда әле жюри ролендә шундый мәртәбәле шәхесләр аларның фикерләрен ишетәбез. Бу чыгарылышта алар Зөһрә Шәрифуллина һәм Илсия Бәдретдинованың чыгышларын бәяләячәк. Илсия
бу җырыңны һәрвакыт башкар. Миңа калса бик күп кешеләр нәкъ шушы җырны үзенең тормышы белән бәйли торгандыр дип уйлыйм. Юлбина, тәк, минем башкаруда бу җыр сиңа ошамыймыни? Тәк, җыр бит минем репертуардан. Миңа 3 яшь алдыратты. Бәдертинова Зөһрә ападай менә шушындай проектка чакыралар ди, мин синең белән генә барам ди. Башта ярар дидем, аннан соң телевидениедән чыккач уйланып калдым. Мин әйтәм, нәрсә булыр микән? Белмим бит, белмичә. Аннан соң бит Илсөя яшьше, бүгенге көндә иң популяр җырчы. Мин инде хәзер бит инде өлкән яшьтә дип әйтим инде үземне. Ләкин шул хәтле килүемә шатланам, мондагы атмосфераны күреп. Шул хәтле матур оештырганнар, шундай матур каршы алулар. Ике артист та тамашачылар тарафыннан яратылып кабул ителгән, ләкин алар төрле буыннарны тәкъдим итә. Бу тамашаның төп үзенчәлеге дә. Өлкән буын җырчылары арасында бар шундый җырчылар, аларның җырларын җырласаң бик каты ачулана торганнар. Әле сәхнәгә чыгып җырлау түгел, былай гына җырлап йөрсәң дә, җырымны бозма диючеләр бар, бу җырларга кагылмагыз диючеләр бар, әйме. Зөһрә апа Шәрифуллина белән күптәннән аралашабыз. Һәм шундый төпле киңәшләрен биреп тора торган, вообще әни кебек кеше. Проект авторлары катнашучылар өчен 4 кызыклы этап әзерләгән. Беренче турны катнашучылар үзләренең иң танылган җырларыннан башласа, икенчесендә бер-берсенең хитларын башкарырга тиеш. Өченче турда исә гитара яки баянга акапелла җырлый. Дүртенчесендә яңа җырларын тәкъдим итәчәкләр. Һәр чыгарылышта жюри составы яңарып тора. Яшь буын ул үзенең энергетикасын бирә. Аларның психологиясе бүтән. Алар бүтән заманда туганнар. Һәм менә ул нәрсә әлбәттә ниндидер этәргеш бирә безгә дә менә өлкән композиторларга, өлкән шәхесләргә. Олы җырчылар, легендар җырчылардан һаман да ниндидер үрнәк алырга тырышасың, чөнки алар күптән бирле безнең эстрадада алар бик күп татар дөньясына үзләренең җырларын, моңнарын, ниндидер стильләрен керткән кешеләр. Музыкаль Сабантуй тамашачыларны да җәлеп итәргә уйлый. Алар үзләре дә җырчыларны бәяли һәм фикерләрен белдерә ала. Һәм иң мөһиме, тамашачылар үзләренең фикерләре өчен акчалата бүләкләр оту мөмкинлегенә ия. Сабантуй бит инде ул татар милләтенең күңеленә иң якын булган берләштерүче бәйрәмнәрнең берсе. Менә шул Сабантуй концепциясын без үзебезнең проектыбызда да сакларга телибез. Сабантуйда көрәш мәйданында иң яхшы батырлар очрашса, бүген безнең җыр мәйданында иң яхшы артистлар очрашачак. Һәм безнең проектыбыз ул шоу гына түгел, безнең проектыбыз татарның күңелендә яшәгән милли матур җырларын яңа аранжировкада, бәлки яңа башкаруларда, яңадан тамашачы күңеленә дә тәкъдим итәсе килә. Иң беренче рәхмәт сүзләре Марат Готочка, безнең телләр саклау комиссиясының рәисе. Бу проектның төп максаты безнең өчен татар культурасын күтәрү һәм татар культурасын бойлыгын күрсәтү. Менә бу бойлыкны күрсәтә алсак, яшьләр белән, безнең танылган җырчылар белән бергә һәм алга таба менә бу җырны, татар җырын алга алып барсак, менә шундый иң шәп безнең нәтиҗә булыр. Музыкаль Сабантуй эфирга көз көне яңа телесезон башында чыгачак. Әлегә катнашучыларга иҗади уңышлар теләп калабыз. Айнур Җамалетдинов, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ширмешән авылында авыл көне бәйрәме. Бик күңелле бәйрәм. Классташларымны күрдем, танышларымны күрдем, кешеләрне күрдем. Астана шәһәрендә Сабантуй. Бик якты, матур, әһәмиятле бәйрәм. Сабантуй Казахстанның барлык этносларының һәм милләтләренең мөнәсәбәтләренең үсешенә ярдәм итә. Республикабызның Апас районы авылларында кич утыру, авыл көне, Шишмә бәйрәме, Зәлидә киче дигән исемнәре белән яңа проектка нигез салынды. Сабантуйлар узгач авылларда үз ягына гына хас булган үзенчәлекләрне, әби-бабайлардан калган бүген инде онытыла башлаган гореф-гадәтләрне кертеп, кичләрен шундый чаралар уза. Шундый күркәм чараларның чираттагысы районның Ширмешән авылында үтте. Ондагы бәйрәмнең кайбер мизгелләре, катнашучылары хакында хәбәрчебез Рамис Сафин видеоязмасында.
Апас районының көньяк батышынан агучы Ширмешән елгасы буенда районның 10-гә якын зур гына авыллары урнашкан. Ширмешән авыл да шуларның берсе. Ширмешән Татарстанның көньяк батышында урнашкан авыл. Аннан берничә чакрымда гына Чуашстан Республикасы башлана. Ул районның зур авыллыгына түгел, иң борынгы авылларның берсе дә. Рәсми мәгълүматлар буенча аңа 16-нчы гасырда нигез салынган дип язылса да, төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең әйтүләренә караганда, аның тарихы 13-нчы гасырга ук барып таша. Аның килеп чыгышы 1236 елларда ук дип исәпләнелә. Димәк, инде безнең авылга 800 елга якын икән. Рузия апа язмаларыннан аңлашылганча, авылның килеп чыгышы турында шуны әйтә алам. Безнең авыл нәтен яктарак югары авыл дигән җир булган. Шул чокырлы җиргәрәк килеп урнашканнар 1-2-3 кабилә. Аның берсе Айкүдергән ягындарак урнашкан булган, алары сары чәчлерәк, бик усал кешеләр булган, аларны Ширмештәр булган диләр. Югары авылда урнашучылары, алары кара чәчле, безнең хәзерге татарларга тартым кешеләр булган. Гомер буе Җирле Вахитов исемендәге колхозда шофер булып эшләгән. Аннары 23 ел авыл мәчетендә имам вазифаларын башкарган Карибулла ага авылда 1990 елда яңа мәчет төзелү дини тормышка зур этәргеч бирде ди. Бу ilk мәчет турына эшләнде. Нәкъ менә элек тә шушында булган ул. Шул урынга шулай каратып, бик матур итеп авыл халкы ягана силәре белән берлектә. Инде авыл тарихыннан бүгенге бәйрәмгә килсәк, ул да мәчет янәшәсендәге мәйданда уза. Читтән кайтучылар да байтак. Люция Рахматуллина Мәскәүдән кайткан. Бик күңелле бәйрәм. Классташларымны күрдем, танышларны күрдем, кешеләрне күрдем. Бик молодцы. Шуннан да бәйрәм матур итеп, балаларның да өлкәннәрнең дә күңеленә ошарлы итеп оештырылган. Бу Сабантуйдан аермалы буларак, ул төрле көндә һәм төрле айда үтергә мөмкин. Июньдә дә, июльдә дә, августта да, сентябрьдә үтергә мөмкин. Монда инде күбрәк авылның активлары оештыра бу чараны. Беренчедән әйтәсе килә инде монда очрашалар туганнар, классташлар, төрле җирдән кайтып инде. Күңелле генә җырлар белән, биюләр белән, менә шулай сату алулар белән матур гына очрашу урыны. 2нче ел рәттә Ширмешән авылда авыл көне уздырабыз. Инде Айкүбергәндә узган авылда, анда 5 ел булды, монда 2нче ел уздырабыз. Багыш авылында туры инде ничәнче еллар узып бара. Авыл көннәре уздырын читтәге якташлар белән бергә күрешергә инсан иң теләгебез шул. Юллар җепләр өзелмәсен. Кемдер Казан артистларының чыгышын кары, икенчеләре халык уеннарында катнаша. Ашу усталары Люзия белән Гүзәлия исә килгән кунакларны бу якларда гына кайнар майда пешерелә торган гәрәчи белән сыйлый. Менә без яшь чакта Сабантуйга барганда гәрәчи пешерәләр иде. Без гәрәчине пешермәдек, инде кыймак пешерәбез хәзер. Авыл халкын сыйлар өчен. Аның камыры үзенчәлек ничек әзерләнә, камыр ничек куялар? Без аны ачык камырга ясыйбыз. Элек аны казаннарда пешергәннәр, майны күп итеп салып. Гәрәчи булган шуңа күрә. Бәйрәм булгач бәйрәмчә булсын диптер инде бу көнне мәйданда кунакларны авыл халкы нинди генә ризык белән сыйламадылар. Әлфия белән Альберт Ризвановлар пулау пешерәләр. Бәйрәм тантанасы җыр бию уеннардан тыш авылның иң үрнәк гаиләләрен, иң чиста ихата хуҗаларында бүләкләделәр. Рәхимҗан абый Сабирҗанов хуҗалыгы шундыйларның берсе. Татар халкы электрик чиста. Бүтән электрик авыллар чиста иде. Инде без әксә комментаторлар Телефон диyen bu çiğ koyduk biz. Yayıkın tiyayağımızı çektik. Rüksemiz var. Bütün nerçeği çiğ salıp yaratarız. Yaşlılıklarda büyük hislerimiz Мәңгі сүйместі yolda. Татарстанның халык артисты Илсур Сафин бу бәйрәмдә кунак булып кына түгел, якташлары буларак та катнаша. Ул туган авыл Югары Балтай Ширмешәннән нибары берничә чакрымда гына, яшьлек хатирәләре әле хәтердә. Ширмешәндә бик матур тегермән бар иде. Хәтерлисеңме? Менә шунда без әткәйләр белән, әнкәйләр белән килеп, шул теге он чыгарта иде. Аның битендә анда китеп торулары, анда ушырт бар иде. Бу көнне мондый истәлекләр белән уртаклашучылар да, зак еллардан соң беренче тапкыр очрашучылар да күп булды. Бәйрәмнең төп максаты да шул иде бит. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, татарлар. Астана шәһәренең таң татар башкорт мәдәни үзәге үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтте. Бәйрәм чарасы тар даирәдә түгел, Астана шәһәрендә яшәүчеләр һәм кунаклар белән бергә узды.
Шуңа бәйле рәвештә юбилей датасы уңайыннан 2 бәйрәмне, күптән көтелгән Сабан туйны һәм үзәкнең юбилейын берләштерергә булдылар. Шәһәр халкы сүзләренчә бәйрәм югары дәрәҗәдә узды. Сүз Әдилә Тыгбатовага. 1994 елда оешканнан бирле Таң татар-башкорт мәдәни үзәге үз халкына тугрылыклы хезмәт итә. Гореф-гадәтләрен, ялларын, иң мөһиме туган телен саклый һәм үстерә. 30 ел эчендә татар һәм башкорт мәдәнияте үзәге тамырларын тирән җибәреп, Казахстан Республика күләмендә үзенең лаеклы урынын яулаган, ныклап милләтенә хезмәт итүче оешма булып тора. Бүгенге көндә үзәктә халык исемен йөрткән Дуслык ансамбле, шулай ук Ялкын һәм Дулкын яшьләр ансамбльләре, Йолдызлар балалар вокаль ансамбле үз эшен дәвам итәләр. Туган телне саклау максатында 27 елдан артык Туган тел татар-башкорт мәктәбе эшли. Моннан тыш үзәктә Ак калфак кул эшләре түгәрәге, Аксакаллар советы һәм яшьләр канаты да бар. Таң татар-башкорт мәдәни үзәге үзенең беренче Сабан туен 2000 елда Башкаланың үзәк паркында үткәрә. Бәйрәмдә театр куелышы да, йолалар күрсәтүдә, халык уеннары һәм спорт ярышлары да булган. Һәркем өчен ул елларда булар барысы да яңалык булып күренде. Әмма елдан ел Сабан туе гомум халык бәйрәменә әверелде. Сабантуй белән көтелә. Барыгызда исән-сау булыгыз. 2нче елга Сабантуйга җыелыйк. Үзәкнең 30 еллыгы уңаеннан төрле елларда татар халкы мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш керткән үзәк активистларына рәхмәт хатлары һәм юбилей медальләре тапшырылды. Чөнки үзәк өчен иң зур кыйммәт үз эшләренә тугры булган аның кешеләре. Сабан туе безнең өчен бик күркәм бәйрәм. Безнең ата-бабаларыбыздан килгән бәйрәм. Шушы бәйрәмгә килгән картлар инде үзләренчә 2нче елга да килсәк иде дип китәләр. Ә яшьләр үзләренә бер-беренә парлар табалар. Башкала халкы һәм кунаклары өчен үзәкнең иҗат коллективлары, Татарстан Республикасының атказанган артистлары Марат Галимов һәм Чулпан Әхмәтҗанова, шулай ук Казахстанның көньяк башкаласы Алмата шәһәреннән Идель хореография ансамбле бәйрәм кайфы тудырды. Сабантуй котлы булсын! Бик якты, матур, әһәмиятле бәйрәм. Чөнки Сабантуй Казахстанның барлык этносларының һәм милләтләренең мөнәсәбәтләренең үсешенә ярдәм итә. Сабантуй бик күңелле булды. Менә ошылады. Приехали из города Караганды специально на Сабантуй. Нам очень понравился праздник. Любимые артисты из Казани приехали. Все очень понравилось. Организаторы молодцы, супер. Бик зур рәхмәт Астана мәдәният үзәгенә, татар үзәгенә. Бик күңелле Сабантуй өчен бик зур рәхмәт. Погода сегодня шепчет, радует. Сегодня было все весело, классно. Люди танцевали, веселились, пели. Без булдырабыз! Әдилә Тыгбатова, Баржан Качаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Бүгенге менә шулар. Программабыз беркемне дә битараф калдырмагандыр дип ышанып калабыз. Тапшыруыбызны Мөдәррис Әгләмов шигырь сүзләре белән төгәллибез. Бер канатың була туган телең, бер канатың була туган җир. Кышка гына түгел, кешегә дә канат кирәк була торгандыр. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Исән сау булыгыз.